Эфирден алықлар вақты студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хәттір бақшасы. Әлмәттілер халықара акцияға қушылды. Карьерны эшлибез. Рахмат экологларга да, рахмат администрацияга да, что безгә халыкны оештыралар шулай, автобус бирәләр. Жылақ. Ознақайлылар якташлары Әсқар Шакировның тормыш юлын чалдырған фильмны артист белән бергәләп карады. Иң зур вакыт минем өчен әлбәттә туган якка кайту. Туган халыкны күрү. Татарчалыкның кем икәнен аңлатырга теләдем мин гомер буе. Көрәш тарихында беренче иң зур казанышыбыз. Әлмәтле Екатерина Кошкина илебезнең Олимпия уеннарына әзерләнә. Она выполнила задачи, которые ей ставили. Видно, что технически она растет, ее уровень мастерства повышается. Дүртенче майда Татарстанда хәтер бакчасы акциясы узды. Ул Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларның истәлеген мәңгеләштерү максатыннан оештырылды. Акция кысаларында республика халкы 1,5 миллион агач утырткан. Бу хакта Татарстан Урман хуҗалыгы министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Фронттан өйләренә кайтмаган 378 мең татарстанлының бөек батырлыгы истәлегенә 1,5 миллион үсенте утыртылды диелә хәбәрдә. Шарага әлмәтлеләр дә кушылды. Лина Хәсәншина акциядә катнашучылар белән аралашып кайтты. Хәтер бакчасы акциясы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгын бәйрәм итү кысаларында оештырылды. Бу ел Әлмәт шәһәре һәм районы халкы Чупай авылы яны территориясендә корыч агачлар үсентесен утыртты. Оештырды моны администрация, экологи. Мы их обеспечили посадочным материалом, площадь им дали. И вот вместе совместно, мы с ними каждый год уже так работаем. Как говорится, карьерно эшлибез. Рахмат экологларга да, рахмат администрацияга да, что безгә халыкны оештыралар шулай, автобус бирәләр. Чупай авылы халкы әлеге акцияның үз территориясендә узуына аша таш калабызны үстергән Чупай ташы карьерына өстәп, озак көттерми биредә 4 меңнән артык корыч агач урманы шаулаячак. Бик яхшы, менә шундый карьерларны рекультивациялау, ул бит инде безнең авыл эчендә бик яхшы. Һәм бит инде бөтен природаны шулай саклау була бит инде. Без бик шат һәм шуңа кушылдык. Идрисовлар Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларның истәлекләрен мәңгеләштерүгә зур гаилә белән килгән. Алар яшь буынның тарихны белеп үсү яклы. Без монда төп Чупайлар, монда безнең Галиевлар, ниләр, Идрисовлар Чупайда гомер буе яшәгән инде, бабайларның бабайлары 1600 килеп урнашкан булганнар инде. Моннан безнең әткәйләр сугышка киткән, яраланып кайткан инде. Монда 5-6 елдан бик матур урманнар үсәр дип торабыз инде. Хәтер бакчасы халыкара акциясенә барлыгы 70 әлмәтле кушылды. Әлеге 8,6 гектар мәйданда утыртылган корыч агачлары 10 елдан инде 4-5 метр биеклектә булачак. Лина Хәсәншина, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. 5 майга каршы төндә православие христианнары иң олы һәм борынгы бәйрәмнәре булган Пасха олы көндән каршы алды. Әлеге көн православие динен тотучылар арасында иң борынгы гыйбадәт елының төп бәйрәме Инҗил китабында тасвирланган Гайса Мәсих терелүенә багышлап үткәрелә. Традиция буенча бәйрәмгә каршы төндә православие гыйбадәтханәләрендә олы көн хезмәте узды. Безнең иҗат төркеме Әлмәтнең Казан кафедраль соборында булып кайтты. Смерть поправ, и сущим о гробе живот даровал, Христос воскресе из мертвых. Ознакайда Рәсәйнең һәм Татарстаныбызның халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреаты 9-нчы дистәсен ваклап килүче шәхесебез Әсқар Шакировның тормыш юлын чагылдырган Жылак дип исемләнгән нәфис фильм күрсәтелде. Әсқар ага 1940 елның 22 февралендә Ознакай районы Яңа Ташлыяр авылында туган. Аның балачагы да, яшьлеге дә авыр елларга туры килә. Язмыш сынауларын кичеп, Мәскәү шәһәрендәге Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлаганнан соң, Гали Әскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасына алына.
Шул вакыттан бирле Әсқар Шакировның иҗаты шушы театр белән бәйле. Азнакайлылар белән очрашуга халык артисты үзе дә килгән иде. Иң зур вакыт минем өчен әлбәттә туган якка кайту. Туган халкын күрү. Татарчалыкның кем икәнен аңлатырга теләдем мин гомер буе. Әсәр Шакиров бүтән гомере буе туган тел, туган ил өчен янып яши. Аның бала вакытлары, тормыш юлы, нинди авырлыклар аша үзенә юл яруы бүгенге яшьләргә, балаларга зур үрнәк булып тора. Азнакай шәһәр мәдәният йортының тамаша залына бүген шәһәрнең һәм районның югары сыйныф укучылары килде. Алар бүген җылак фильмы аша Әсәр Шакировның тормыш юлы белән тагын да якыннан танышалар. Чарада катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләп, районның талантлы шәхесләренә хөрмәтен белдерде. Беренче булып, Әсәр абый үзенең фикеренә, үзенең әйткән сүзенә тугры калып, үзенең язмышы аша Азнакайның халкын менә шушындый дөнья күләм дәрәҗәгә күтәрә алды. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Бөтен дөнья татар конгрессының Азнакай җирле бүлеге җитәкчесе Зөлхия Миннеханова исә залда утыручы укучыларга фильмдагы кайбер мисалларга нигезләнеп, Әсәр Шакировның милләтпәрвәр шәхес булуын раслады. Фильмның режиссеры Алмаз Нургалиевка рәхмәтен җиткерде. Безнең бик шәхесләребезне онытмасыннар иде. Безнең халык шушлай итеп күтәрә белсеннәр иде. Һәм алар белән горурланып яшәсеннәр. Рәхәтләнеп үз телендә сөйләшсеннәр. Үз телендә аралашсыннар иде балаларыбыз. Фильмда Әсәр абый Шакировның бала чагы, яшьлек еллары, әти-әнисе белән бәйле булган тирән хатирәләр урын алган. Мин бәләгә чагында авызда хәтта радиода юк иде. Артистлар, җырчылар турында әйтеп тә тормыйдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу көннәрдә Әлмәтле Екатерина Кошкина илебезнең Олимпия уеннары алды чемпионатында җиңү яулады. Бу калабызның хатын-кызлар көрәше тарихында беренче иң зур уңыш. Крым спортчысын җиңеп, Татарстандан яңгыратып кайткан Катя һәм аның остазлары белән без дә аралашып кайттык. Әлмәт спортчысы Екатерина Кошкина һәм аның остазларын аэропортта калабызның Олимпия резервы спорт мәктәбе тәрбияләнүчеләреннән тыш Республиканың көрәш федерациясе һәм спорт министрлыгы вәкилләре дә каршы алды. Бу аңлашыла да. Катя Әлмәтнең беренче Олимпия алды чемпионы һәм республика тарихында күптән көтелгән вакыйга. Я, когда выиграла, я сразу побежала обнимать тренеров и девочек, там крики, смех, радость, плакали очень. Олимпия авырлык категориясендә җиңү яулаучы 21 яшьлек Катя гына түгел, аның иң тугры җан атарлары да хис кичерешләрне тыеп булмады, дип җиңү мизгелләрен искә ала. Эмоции, которые подарила нам спортсменка во время поединка и сразу после поединка зашкаливали. Так вольтаж так играл, наверное, можно сказать, что 1000 вольт из организма выходило. Катя көрәштә 12 ел, 5-нче ел профессиональ шөгыльләнә. Уңыш сире тырышлык һәм бердәмлектә дип саный. Долго готовились, упорно. Озак әзерләндек. Тренерларым һәм кызларның янәшә булуы миңа ярышларда үземне тыныч тоярга ярдәм итте. Дулкынланмадым. Подошла к этим соревнованиям, не переживала, без волнения. Россиянең Олимпия уеннары алды чемпионаты алтынын яулау 21 яшьлек Екатерина һәм аның тренерларының уртак тырышлыгы нәтиҗәсе. Эдуард Гаджиев сүзләренчә, спортчы һәр вакыт үсештә. Она выполнила задачи, которые ей ставили. Видно, что технически она растет, ее уровень мастерства повышается.
Әлмәтнең ирекле көрәш бүлеге җитәкчесе булган Эдуард Замирович тәрбияләнүчесенең киләчәктә халыкара аренада чыгыш ясавына ышана. Екатерина Кошкинның киләчәге өметле булуын спорт министрлыгы вәкилләре дә искәртә. У нее теперь есть шансы отобраться на Олимпийские игры, на игры БРИКС, которые пройдут у нас в городе Казани. Олимпия уеннары Казанда узачак БРИКС уеннарына сайлап алыну мөмкинлеге бар. Тренерларына зур рәхмәт белдерәсем килә. Дали все ей свои качества, и то, что она молодец, то, что в таком, можно сказать, юном возрасте, уже на чемпионате России, показала такой хороший результат. Һәр солдат генерал булырга омтылган кебек, һәр спортчы Олимпия уеннарында катнашырга хыяллана. Әлмәт спортчыларын Олимпия уеннары җиңүчеләре итеп күрергә насыйп булсын. Лина Хәсән, Шинара Фаил Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Футбол уйнау күңелле шөгыль. Ә уйнап кына калмыйча изгелек тәшли алу социаль яктан мөһим һәм әһәмиятле. Түбән Мактама бистәсендә эшне нәкъ шулай башкардылар да. Биредә командалар араларынан иң көчлесен ачыклау өчен генә түгел, ә десантчылар берлеге оештырган акча җыюга үз өлешләрен кертү өчен дә җыелдылар. Вакытны күңелле үткәрү һәм турнирның җиңүчесе исеменә лаек булу өчен 6 команда җыелды. Алар арасында Әлмәт кенә түгел, Сарман районы командасы да бар иде. Уенчылар кызыклы комбинацияләр, бер-берсен аңлап эш итә белүләрен, шәхси осталыкларын күрсәттеләр. Универсаль уенчы Дмитрий Пиляев кырда да, капкада да уйный белә. Капкачы позициясендә иң мөһиме реакция ди ул. Реакция главная, потому что здесь Капкада уйнаганда иң мөһиме реакция. Бигрәк тә монда, чөнки футбол аланы кичкенә, теләсә инде сугу капкага ача ала. Шуңа күрә һәр вакыт каршы команданың тупны синең капкага тибү ихтималы булуын аңлап, игътибарлы буларга кирәк. Шуңа барысына да әзер булу һәм реакция кирәк. Вот этого всего надо ждать. Мондый турнирны десантчылар берлеге беренче тапкыр оештыра, ләкин киләчәктә аның традицион булуына ышанып калалар. Оештыручылар билгеләп үткәнчә турнир ир-атларны берләштерү, алга таба бергә эш итүгә юнәлдерелгән. Ә футбол уенын исә илдә иң популяр һәм борынгы спорт төрләренең берсе булганга сайлыйлар. Футбол — это такой вид спорта, он как бы очень всеобъемлющий, то есть даже человек... Футбол бик кулачлы булган спорт төре дияр идем. Хәтта аны уйный белми торган кешеләр дә даими төрле матчларны телевизордан карый. Шуңа без барлык катнашучылар да үз осталыкларын күрсәтә алсын өчен мини-футболны сайладык. Много бегать не надо, просто уж показать свои умения. Әнвәр Тухватуллин мондый хәйрия турнирында катнашырга теләк белдерә. Ул үзе авылда туып үскән. Балачактан ук спорт белән шөгыльләнә. Волейбол, бокс, футбол белән мауга һәм бассейнга йөри. Монда барса көчле, барсына да рәхмәт кемнәр килгән. Мин үзем инде футбол белән генә шөгыльләним. Мин бай спорт белән 20 ел инде шөгыльләнеп, бөтен булган мөмкин булган ярышларда мин катнашам. Волейболда уйныйм, футболда шунда. Нәтиҗәдә шәһәр тибындагы Җәлил бистәсенең командага тиңнәр булмады. Җыелган барлык акчалар ватан сакчыларына ярдәмгә юнәлдереләчәк. Җитез һәм хуҗаларына булыша торган хайваннар. Әлмәттә алман овчаркасы тукымлы этләр күргәзмәсе узды. Россиянең төрле төбәкләреннән һәм Татарстанның районнарыннан килүчеләр үзләренең дүрт аяклы дуслары белән таныштырдылар. Белгечләр этләрнең тышкы кыяфәтен, үз-үзен тотышын, хәрәкәтләрен бәяләде һәм иң яхшы этне сайлады. Әлеге күргәзмә Әлмәттә беренче тапкыр үткәрелә. Бирегә Самара, Ульяновск, Башкортстан, Оренбург һәм илебезнең башка өлкәләреннән дә тукымлы эт асраучылар килгән иде. Әлеге зоотехник чараның төп максаты күп кенә кабиләдәшләрдән иң яхшы тукым вәкилләрен ачыклау. Хөкем итүчеләр барлыгы 57-гә якын этне бәяли. Башта тукымлы этләрне яшь төркемнәре буенча яшь һәм эшсез сыйныфка бүлеп, рингка беренче зурларын чакырып алалар.
это старше 24 месяцев. Эшче сыйныфта 2 яшьтән өлкәнрәк этләр. Бу тикшерүне уңышлы үткән этләр ринкка чыгарга һәм үзләренең бөтен матурлыгы белән күренү хокукка ия була. Бу күргәзмәдә башта эш сыйфатлары, аннары матурлык тикшерелә. Азакта иң матур һәм иң яхшы эш сыйфатлары булган этләр билгеле булачак. Красивая, скажем так, и собака с наилучшими рабочими качествами. Эш сыйфатлары ул саклау карау хезмәте нормативының бер өлеше. Аңа һөҗүмне кире кагу һәм озын аралыктагы һөҗүм керә. Хөкем итүчеләр хуҗага буйсынуга һәм командаларның дөрес үтәлүенә карыйлар. Алсу Латыйповның бу беренче эте. Шуңа эт хуҗасы бераз дулкынлана. Знаете, это мечта у меня вообще с детства была. И вот как бы это... Бу минем балачактан ук хыялым иде һәм менә олыгайгач мин аны тормышка ашырдым. Без клубка йөрибез, барлык дәресләр клубта уза, ә өйдә инде без алган барлык күнекмәләрне камилләштерәбез. Которые получили. Александр Назин да этен тәкъдим итте. Гаҗәп, әмма аның 4 яшьлек хард кушаматлы эте хәтта характеры буенча да хуҗасы кебек тыныч һәм сабыр. Бәлки бу аның инде мондый ярышларда күп тапкыр катнашып, призлы урыннар яулап тәҗрибәле булуына бәйледер. Ләкин аңа карамастан хуҗасы этенең тагын да яхшырак нәтиҗә күрсәтә ала икәнен билгеләп үтте. Не совсем Чыгыш бик яхшы ук үтмәде дип саныйм. Ул күпкә яхшырак тешли белә, ә менә бу юлы күптән тешләмәгәнгә күрәсең, кирәккәнчә чыкмады. Шуңа аның тәртибендә шундый кичкенә кимчелекләр бар иде дип уйлыйм. Экспертларга җиңел булмады. Алар әйтүенчә, алман овчарка тукымлы этләр елдан-ел арта. Иң яхшы нәтиҗәләр күрсәтүчеләрне медаль һәм кыйммәтле бүләкләр белән бүләкләделәр. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.